Әгәр исән булса, быелгы язда Азат ага Курчаковка 92 яшь тулыр иде. Моннан 2 ел элек тә семберләр данлыклы якташларының 90 еллыгын шулай бергә җыелып билгеләп узган иделәр. Быел исә Ульяновск татар җәмәгатьчелеге мәрхүмнең вафатына 10 ел тулу уңаеннан кабат искә алу мәҗлесенә җыелды. Шунысы игътибарга лаек. Бүгенге чараны оештыруда һәм уздыруда өлкәдә эшләүче барлык татар иҗтимагый оешмалары да зур теләк белән катнашты. Мөфтият тә, эшмәкәрләр клубы да читтә калмады. Шуңа күрә истәлек хатирәләр белән уртаклашучылар да күп булды. Азат абыйның bir әйткән сүзе бик хәтерендә калды. Булай диде. Шатлана безнең күңелләр. Яшьләр киңәш табыш иткәч, картлык килми олы яшькә җиткәч, килә картлык кирәклеген беткәч дип. Менә бик дөрес әйтә битеме? Менә мин үзем дә олы булсам да, әле мин кирәк булгач сезгә мин бер дә карт итеп үземне хис итмим. Это человек, гора, это глыба, глыба знаний, глыба мудрости, глыба профессионализма. И самая главная черта у Азат Гайнуловича. Азат Гайнулович кешеләрне ярата иде. 90-нчы еллар азагында Россиядәге милли сәясәттә яңа үзгәрешләр, яңа институтлар барлыкка килгәч, Ульяновск өлкәсендә татар милли мәдәни автономиясе оеша. Семберләр аңа рәис итеп, өлкәдә танылган шәхес. Шул чорның авыл хуҗалыгы министры профессор Азат Курчаковны сайлап куялар. Һәр эшне җиренә җиткереп башкаручы Азат абый беренче көннән үк бу эшкә җиңсызганып алына. 24 районнан безнең 4 районда гына юк татар авыллары юк. Башкаларында татар авыллары була килеп яшәүчеләр. Шунларга күрә үзебезнең нинди дә булса теләгебезне тормышка ашырырга теләсәк, менә өлкә исполкомның президиумы кирәк иде үзебезнең кешеләр булдырырга һәрбер районда. Үзенең төп эшен башкару, фәнни хезмәтләр язу белән бергә Азат ага әтисе Гайнулла ага васыяте буенча туган авылы Кәшә тарихы турында китап язу эшенә дә керешә. Мин узак еллар аны исемдә тотып, материаллар җыеп, и соңгы елларда аның васыятен үтәп, менә шундый үзебезнең авыл турында китап чыгарыйк. Азат ага туган авылы Кәшә турындагы Казан юлындагы авыл дигән китапны Өмет газет мөхәррире Исхак Хәлимов белән берлектә эшли. Безгә берничә тапкыр аның белән Кәшә авылына барырга туры килде. Кырларда йөри идек без аның белән. Аннан соң правлениегә кереп, белгечләр белән фотографиялар эзли идек. Йортларга кереп эзләп йөридек материалларны. Һәм аннан соң инде өенә кайтып, барлап утыра идек әлеге материалларны, фотографияларны, истәмә мәгълүматлар кертергә тырыша иде. Азат Курчаков гомер буе өлкәнең авыл хуҗалыгы тармагында эшләде. Гади зоотехниктан башлап министр дәрәҗәсенә кадәр күтәрелде. Галим буларак та байтак кына яшьләргә фәнгә юл ачты. Аларның кандидатлык диссертацияләрен яклаганда җитәкче булды. Шуларның берсе апасының оныгы Илназ Хәмзин. Күбебезгә инде Азат абыйның киңәшләре һәм аның үрнәге безгә һөнәр сайларга да йогынты булды. Без Азат абыйны, аның гаиләсен гел истә тотабыз, онытмыйбыз. Аның сүзләре, киңәшләре, үрнәге безгә һәм аның фикерләре безгә канатлы сүзләр булып калды. Һәм без аны мәсәлән китереп үзебезнең балаларга үстерәбез, шулай яшибез. Ульяновск өлкәсендә 90-нчы еллар азагында татар милли тормышында ниндидер ирешкән уңышлар, табышлар һәм яңа башлангычлар булган икән, алар өчен биредәге татарлар беренче чиратта Азат Курчаков кебек шәхесләргә рәхмәтле булырга тиештер. Милләтпәрварны искә алу кичәсендә чыгыш ясаучыларның да байтагы әнә шул фикерне әйтте. Андыйларның исемнәре үзләре исән чакта ук Ульяновск татарлары тарихына алтын хәрефләр белән язылды да инде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.